нисек кайтырга бер янга белмәйбез. Бәлки попутка менән кайтырбыз, бәлки такси менән. Хатта безнеке Баймактан уйдына алып бара икән дә белмәйбез. Хатта безнең телефонның күстәрле бите бара. Косаклашып алдык та, мен косаклашып туйдым, машинага утырдым. Рушан һаман да косаклашып туймай. Китә алмый. Хәзер кайтабыз. Пока! Давайте. Кулга, кирегез. Пока! Пока. Хәерле юл! Рахмат. Все, кайтырга суктык. Пока. Пока. Безнең водитель табылды, Аллага шөкер. Только күпкә түгел инде. Исма Баймакка тиклем булгала. Без иске Субханголга. Нәрдә? Сибайга. Мин Сибайга барам бай. Побути тума. Ну, это Баймакка кирәк бит. Шулай түгелме? А? Беренче Баймакка кирәк бит. Вот. Меня без забот, вспоминай июль 13-й год. Өз биргән Баймакка килде. Хәзер кайтырга машина эрләгән. Все, Баймактан машина таптык хәзер. Темескә. Тиклем барабыз да. Артабан яңа попутка табырга туры килә инде. Рушан булган батырлыгын йыйып, анаонда агас башында олтырган бесәйде төшерергә булып китте. Ана Рушан бесәйде коткарды. Молодец. Ул аңгар китте, братан. Бесәйде бердә куймында. Койган өйдән бит. О, бесәйде үтерәд да коткарга. Сәй уткан. Яһан гайдылга бисәм. Короче, если бесәйгә агаска менһә, һез беләһегез кемгә тәкъдим итер, кемгә мөрәҗәгать итергә. Бәләкәсте, матурды. Агас башына менә вермәйме ул кала. Төшә алмаем бит. Кире агас башына мендереп, орынына мендереп куй шунда. Юатмы? Мына бит нимәсен ул? Менгән агас башына күрәм кире менеп китте шул урынга. Кире шул урынга менеп китте бесәй. Ярай, все, оттратно беседы, кит, бар. Фу, пшел. Плохой. Әлле кайда менеп китте өскә. Төшердем менгән. Бар, Рушан, эшеңде эшлә. Все. Булды. Һинең гаибең бит барыһы, һинең. Кара. Чепесегә бирәм, 2 сәгать тирәһендә без йөрөйбез Темәс авылында, чөнки попутка безне ултыртырга теләмәй. О, фига, дай, ошайт. Все, күз тейде һиңә. Я понимаю.
Selam. Шулай итеп, достар, бездә бетре авылына тиклем алып барып ташландылар. Хәзер безгә кайтырга калды еще. Искә менеп, якка исман байгада алып барһалар, уныһы ла безнең өчен бәхет. Сөнки машина бик әз йөри. Бу күлдең исе белмәй икән. Бу якта бетре авылы инде. Истә белмәйм, бу якта пилорам. Тегне байрам ettiler şekilde. Tıplaş tutsa. Мына машинала булган агайдан сорадым. Исман байгада барам дип. Ул айта: "Юк, мен ул якта йөрмәйм." Шуга опять хәзер безгә Рушан менән тура килә инде машина тотурга. Нима еще хөрт то, что Рушандың юк уак аксаһы. Уның только 1000 тәңкә. Шуңа күрә фиговенько. Абна был якка итке сапхангол. Ана ултра Рушан бахыр. На ултра Рушан. Мине көтүп арган ул егет. Баш авыртаты еще. Эфе еще күн. Ну, тузерге була.